Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Алейсан Галиева, исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Имтиханнарга әзерләнер вакыт. Быел укучыларны нинди яңалыклар көтә? Әгәр кайсыдыр имтиханны бирергә кире уйлаган булсалар, шулай ук алдан ук хәбәр итәргә кирәк. Укытучылар рәсемнәре. Әлмәт туган якны өйрәнү музеенда яңа күргәзмә. Наша главная ведь задача детей обучать, а детей надо обучать не в своих работах, своим авторитетом. Güzel затларга. Азнакайда халыкара хатын-кызлар көне уңайыннан очрашулар узды. Бәләкәй вакытта уррагы, хәзер инде җиңеләйде, потому что балалар бүтән эшне үдләрешләр, без хәзер әби бабай булып түрдә генә утырабыз. Тиздән чыгарылыш сыйныф укучыларының бердәм дәүләт имтиханнары җитә. Вакыт чикләре турында актуаль мәгълүмат инде билгеле. Быел укучыларны сынау вакытында нинди яңалыклар көтә? Бу һәм башка мөһим мәсьәләләр турында Әлмәт районы мәгариф идарәсе җитәкчесе Ирина Павловская бердәм дәүләт имтиханы тапшыру буенча оештырылган матбугат конференциясендә сөйләде. Сегодня мы поговорим на тему подготовки и сдачи к единому государственному экзамену. Әлмәт районы буенча 2020 елда узачак аттестациягә 847 чыгарылыш укучысы әзерләнә. Бердәм дәүләт имтиханнарын тапшыруның төп чоры 23 майдан 4 июльгә кадәр дәвам итәчәк. Нәтиҗәләре начар булган укучылар 4 июльдән 23 сентябрьгә кадәр имтиханнарын яңадан тапшыра алачак. 23 май тарих, әдәбият, химия фәннәре буенча имтихан булачак. 27 май төп математика, 30 рус теленнән каралган. 2 июнь укучылар җәмгыять белеменнән, 5 июнь биология, география һәм чит телләрдән сынауларда очрашачак. Әйтеп үтәргә кирәк, чит телләрдән имтиханнар телдән бирү өлешенә һәм язма өлешкә бүленә. 10 һәм 11 чит телләрнең телдән бирелә торган өлеше һәм информатика имтиханнары узачак. Әгәр сайланган өстәмә имтиханнарның датлары туры килсә, аларның берсен резерв көнгә күчерергә мөмкин. Шулай ук укучы җыйган баллар саны аны канәгатьләндерми икән, ул имтиханны өстәмә көннәрдә кире тапшыра ала. Мондый мөмкинлек узган елдан бирле кертелә һәм быел да гамәлдә кала. Әмма нәтиҗәдә соңгы биргән имтихан баллары саналачак. Имтиханнар кабул итү пунктлары узган елдагы кебек үк үзгәрешсез. 3-нче, 12-нче һәм 20-нче мәктәпләрдә кала. У нас есть программа, которая... Бездә балаларның кайсы мәктәптә һәм нинди парта артында утырып имтихан бирәчәген билгели торган махсус программа бар. Бала үзе укыган мәктәптә сынауны үтә алмый. Шулай ук имтиханнар кабул итү пунктындагы укытучылар аның мәктәбеннән булмаячак. Мисал өчен 12-нче мәктәп укучылары 12-нче мәктәптә имтихан бирмәячәк. Они предметы, те, которые ЕГЭ сдают, они сдают в других школах, на базе других школ. Бердәм дәүләт имтиханнарын уздыру тәртибе нигезендә укучы аудиториягә кара төстә гель яки капилляр ручка, паспорт, дорылар һәм кирәк булганда җиңелчә ашамлыклар алып кера ала. Мәсәлән, этикеткасыз шешәдә су, чикләвекләр, фольгасыз шоколад, гаджетлар, шул исәптән телефоннар да катгый тыела. Через рамку мы проходим по одному. Укучылар башта берәм-берәм рамка аша узачак. Белгечләргә балаларга кагылырга һәм аларны капшап карарга ярамый. Әгәр рамка ниндидер тыелган предметлар, телефон, колакчыннар, башка гаджетлар булуы турында хәбәр итсә, без тагын бер кат телефон һәм башка тыелган әйберләрне калдырырга кирәк икәнен искәртәбез. Әгәр имтихан барышында бала телефоннан файдаланырга тырышса, акт төзелә һәм баланы читләштерәләр һәм аның быел имтиханны яңадан тапшыру мөмкинлеге булмаячак. Это очень большие риски, если на экзамене ребенок пытается воспользоваться телефоном, составляется акт и ребенка удаляют. Просто с экзамена удаляют без возможности пересдачи. Әгәр 11-нче сыйныфта укучының аттестатында бары 5-ли билгеләре генә һәм ул бердәм дәүләт имтиханнарын 70 һәм аннан да югарырак балаларга тапшыра икән, ул алтын медальгә дәгъва итүчеләр исемлегенә керә. Әгәр баланың аттестатында 2-4-ле, калганнары 5-ле һәм имтиханнарда 60-тан югары балл җыйса, ул көмеш медаль ала алачак. Бердәм дәүләт имтиханнары арасында җәмгыять белеме, физика һәм биология иң популяр. Барыннан да сирәгрәк географияны сайлыйлар. Күп укучылар инде карарларын кабул иткән. Шулай да имтиханны алмаштырырга телиләр икән, андый мөмкинлек әле бүгенге көндә бар дип белгечләр. Әгәр кайсыдыр имтиханны бирергә кире уйлаган булсалар, шулай ук алдан ук хәбәр итәргә кирәк. Алсу Нуриева, Александр Исаков, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе.
Әлмәт туган яқны Ирәне музейында яңа картиналар күргәзмәсе ачылды. Бу юлы күргәзмә кысаларында беренче сәнгать мәктәбенең рәссам укытучылары үз эшләрен тәкъдим иттеләр. Күргәзмәдә 11 рәссамның 43 әсәре тәкъдим ителә. Бу турында тулырак хәбәрчебез материалында. Халыкара хатын-кызлар көне проводится именно в марте, когда все процветает, когда на душе праздник. Хатын-кыз сәнгать бәхет Әлмәт шәһәренең беренче сәнгать мәктәбе рәссам укытучыларының иҗат эшләрен туплаган күргәзмә шулай дип атала. Әлеге чараның төп инициаторы булып, күп еллар үз гомерен балаларны рәсем ясарга өйрәтүче ханым Вера Бушурова тора. Ул бу картиналарны барысын бергә җыеп, туган якны Өйрәнү музеена куеп күргәзмә ясауны күздә тотып эшли. Вот мы здесь решили показать разноплановость. Монда без әсәрләрнең төрлелеген күрсәтергә булдык. Күргәзмә кечкенә, ләкин ул күп нәрсә турында сөйли. Безнең мәктәптә шундый иҗади коллектив эшли, алар үз хисләрен картиналар аша җиткерәләр. Безнең бурыч балаларны укыту, аларны үз эшләрендә, үз абруенда өйрәтергә кирәк. Наша главная ведь задача детей обучать, а детей надо обучать на своих работах, своим авторитетом. Рәссамнарның һәрберсе үз жанрында эшли. Кемдер шигүле рәсем ясарга ярата, кемдер батик, кемдер акварель белән мавыга. Любовь Натальяна сәяхәт вакытында илһамланып күп кенә картиналар яза икән. Аның соңгы сәяхәттә язылган көзге Дагестан сурәтләре бүген күргәзмәдә катнаша. В конце осени и приехали в Дагестан, открылся для нас уже с другой стороны. Көз ахырында Дагестанга бардык. Ул безнең өчен икенче яктан ачылды. Искиткеч матур пейзажлар, көн саен мин килеп картиналар яза идем. Бу чыннан да илһам урыны. Дагестанда булуыма бик шат. Һәм бүген күргәзмәдә минем әсәрләремнең тәкъдим ителүенә дә бик шат. Анда бу матурлыкны кешеләр белән уртаклашырга мөмкин. Очень счастлива, что мне посчастливилось там побывать, очень счастлива, что организовали эту выставку, и эту красоту я могу показать и поделиться с другими этой красотой. Лейсан Рашитовне, Кожуховой. Прекрасная работа, огромное вам спасибо. Рәссам Ләйсән Кожухованың картинасы экстремаль шартларда, Башкириядә елга буйлап группа белән йөзү сәяхәте вакытында язылган. Шуңа күрә әлеге эш рәссамга башкалардан аермалы буларак кыйммәт. Ул аны гадәти булмаган шартларда һәм эмоцияләрдә язган. Бүген дә ул картинаны 2 көн дәвамында ничек судан саклаганын искә төшерә. Писать я пыталась очень-очень тонко, чтобы она... Мин аны кипсен өчен бик нечкә итеп язарга тырыштым. Ул чыламасын өчен сакладым. Миңа аны учак янында киптергә туры килде. Монда хәтта кечкенә тузан бөртекләре дә бар. Сушить мне приходилось возле костра. Здесь даже есть небольшие пылинки. Туган якны Өйрәнү музеенда әлеге күргәзмә 31 мартка кадәр эшләячәк. Алса Ахмаджанова, Рамил Базарсинов, Яңаклар вакыты Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Ознакайда гүзәл затларыбызны халыкара хатын-кызлар көне белән котлап, күңелле очрашулар үткәрелде. Шуларның берсе район һәм шәһәр мәдәният йортында узган 8 мартка башланган бәйрәм чарасы. Бу хакта махсус хәбәрчебез Эльмира Шәрифуллина сөйли. Тантананы ачып, язның беренче бәйрәме 8 март белән залда утырган барлык хатын-кызларны муниципаль район башлыгы Марсель Шәйдуллин тәбрикләде. Барлык хатын-кызларыбызны чын күңелдән шундый матур бәйрәм белән аларга мәхәббәт телисе килә. Сәламәтлек телисе килә, уңышлар телисе килә. Һәр вакытны шулай позитив булып, матур булып, шибәр булып, матур итеп яшәргә язсын. Сәхнә түрендә ел хатын-кызы, ел ираты, хатын-кыз карашы конкурсында җиңүчеләрне тәбрикләп, алкышларга күмделәр. Алар арасында хатын-кыз ана номинациясында ана булуның мөһимлеген күрсәтеп җиңү яулаган Фирдания Мөҗипова да бар. 14 бала 18 агын. Шуның 9 малай вишкат, 12 малай 6 кыз. Иң беренчесенә 48 яшь, иң бәләкәйенә 16 яшь. Ну бәләкәй вакытта уррагы, хәзер инде җиңеләйде, потому что балалар бүтән эшне үдләрешләр, без хәзер әби бабай булып түрдә генә утырабыз. Хатын-кыз культура һәм рухи дөнья номинациясында җиңүче Зәйнәп Фәрхетдинова шулай ук бәйрәм залында. Бәйрәм җырлар, биюләр белән үрелеп барды. Язның беренче бәйрәменә багышланган тантананы без сәхнәнең артыннан да күзәтергә килдек. Әлеге минутларда балалар иҗат төркемнәре үзләренең иң күңелле чыгышларын бүләк итәләр.
Җиргә яшәү бүләк итүче илаһи затларга теләкләр күп яңгырады. Бар азнакай хатын-кызларым менә беренче яз байрамы белән котлыйсы килә. Һәрберегезгә сәламәтлек һәм бәхет. Бәхет сүзендә әйтәм бит инде бөтенесе кергән. Сәламәтлеге дә кергән, гаилә бәхете дә кергән, акчасы да кергән. Бәхетле булыгыз байрам белән. Татар эстрадасының якты йолдызлары Булат Җиһаншин, Зәринә Хәсәншина, Рәдиф Зарипов тамашачыларга иң матур чыгышларын бүләк иттеләр. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Хатын-кызларга чәчәкләр бүләк итегез дип өнди Әлмәт автоинспекторлары. Бәйрәм алдыннан алар юл хәрәкәте куркынычсызлыгы учреждениесе белгечләре белән берлектә хатын-кыз машина йөртүчеләргә аеруча игътибар бүләк итәргә иртәдән үк шәһәр юлларына чыктылар. Традицион акция кысаларында барлык автомобильчеләргә дә берәр лалә чәчәге бүләк иттеләр. Теманы Алсын Нуриева дәвам итә. Мы хотим просто вас поздравить с праздником, пожелать вам безопасных дорог, соблюдения правил дорожного движения, удачи, благополучия вам, вашим всем близким. Оештыручылар автоледи өчен чәчәкләр акциясын шәһәрнең үзәгендә үткәрде. Документларны тикшерәсе урынга алар машина йөртүче хатын-кызларны бәйрәм белән кутладылар һәм юл хәрәкәте кагыйдәләрен үтәүнең мөһимлеген искә төшерделәр. Поздравляем вас с наступающим Международным женским днем. Желаю вам безопасности на дороге, оставаться всегда красивой, прекрасной и никогда не болеть. Мы обратились к дамам и автоледи, и их пассажиркам с желанием, во-первых, поздравить с наступающим праздником, женским днем 8 марта, и напомнить о том, как важно соблюдать правила дорожного движения ради сохранения жизни, здоровья. Ел сайын бәйрәмнәр алдыннан дәүләт автоинспекторларына стандарт экипировкасына тематик предметлар өстәлә. Бер кулында аклык каралы таяк, икенчесендә лаләләр бәйләме. Сөйкемле ханымнар өчен бу көтелмәгән сюрприз булды. Дилә Шәрәфетдинова һәр вакыт шулай котлауларын теләп йөри идем ди. Рәхәт, конечно, бу минем гомеремдә беренче тапкыр. Но мне так хотелось, чтобы наконец-то вот мине дә туктаттылар. Рәхмәт туктатканлыгыз өчен. Котлыйм, кызлар, сезне бәйрәмнәр белән һәр вакыт шундый матур, сау сәламәт һәм бәхетле булып калыйк. Сезнең документлар фразасы урынына бәйрәм кәефен алу бик күңелле булды ди Альбина Хисматуллина да. Шат булдым, шундый күңелле. Хәзер елмайсыңнан килә. Үзем гомер бәхетен, шатлык булсын, балалар кайгырып күрмәсеннәр. И бәхетле булсыннар. Дәүләт автоинспекциясының уяу хезмәткәрләреннән руль артында бер генә хатын-кызда игътибарсыз калмады. Хатын-кызлар бүген дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре туктатканга шатланып, күтәренке кәеф белән юлларын дәвам иттеләр. Алар күрсәтелгән игътибар, котлаулар һәм аларның иминлеген саклаулары өчен бары рәхмәт сүзләре белдерделәр. Очень приятно. Нет, не впервые. Я много лет назад работала водителем троллейбуса, и как раз на этой же остановке останавливали, поздравляли таким способом. Очень приятно, спасибо большое. Желаю всем женщинам цвести и пахнуть всегда, быть всегда любимыми, самыми-самыми красивыми и желанными. Акция барышында Әлмәтнең берничә дистә машина йөртүче хатын-кызларына чәчәкләр тапшырылды. Алсын Нуриева, Олег Павлов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Тагын бер шәп бүләк яхшы кәеф, аны бигрәктә хатын-кыз әниләргә һәм әлбәттә инде әтиләргә балаларның уңышы бүләк итәргә сәләтле. Бәйрәм алдына беренче лицей укучылары якыннарына иҗади уңышларын күрсәтеп бүләк ясады. Биюдәге балаларның походка җыенуы еш кына ата-аналарның балаларын мәктәпкә озатуын хәтерләтә. Нәкъ менә шушындый күңелле ноталар белән бүген беренче лицей укучылары үзләренең әти-әниләрен һәм әби-бабаларын хөрмәтләргә булдылар. Әниләр, әбиләр, әтиләр һәм бабайлар, тамаша залын тутырып килүчеләр үз баласының үсешенә битараф кала алмый торган иң якын кешеләр. Укытучыларның да уң кулы ди остазлар, чөнки бергәләп эшләгәндә генә уңыш озак көттерми. Безнең әти-әниләр, әби-бабайлар безгә шундый яхшы укучылар тәрбияләп бирәләр. Без аларны шушындый олуг бәйрәм белән котлыйсы килеп, үзебезнең балаларның кеше белән төзелгән концерт программасын тәкъдим итәбез. Аларга бүген бәйрәм алдыннан бәйрәм кичә булдырасыбыз килә.
Бер кичтә ике бәйрәм ватан сакчылары сугыш чоры балаларын искә алуга да күргән сәбәп булды. Үткәнне белгәннең генә киләчәге бар. Мне ночами снился теплый хлеб, сводя с ума до судорог голодный. Әлбәттә инде чыгышларның иң ямьлеләре кадерле әниләргә багышланды. Бүген беренче лицейның башлангыч сыйныфларында гына да 400-дән артык укучы белем ала. Алар бер гасырдан артык тарихы булган күркәм уку йортының лаеклы дәвамчылары. Рәдифә Нигъманова, Олег Павлов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Халыкара хатын-кызлар көне алдыннан без әлмәтлеләр арасында сораштыру үткәрергә булдык. 8 март бәйрәмендә хатын-кызлар бүлеккә нәрсә көткәнен алдагы материалда ачыкларбыз. Бәйрәм атмосферасы һавада хөкем сөрә. Иратларның күбесе бүләген инде әзерләргә өлгерсә, кайберәүләр баш ватып кибетләр буйлап йөрүен дәвам итә. Ә сайлаган бүләкләрен исә бүлешергә теләүчеләр сирәк булды. Секрет посмотрит, если, по телевизору, то все узнает. Насчет подарков у меня непривередливая девушка. Сораштырылган хатын-кызларның фикерләре бер. Алар гаиләдә бәхет, үзара аңлашу, якыннарның сәламәтлеге турында хыяллана. Ой, жаным, хатын-кызга барысы да керектер инде аның. Иң мөһиме бала-чаганың сәламәтлеге. Менә бүген көндә минем кызым әзрәк ширләбрәк тора. Тизрәк сәламәтләнсен иде. Һәм дә инде хатын-кыз бәхете телим барыбызга да. Бүгенге көндә чәчәк бәйләме бик кыйммәт. Шуңа күрә белмим, берәр шоколадтыр инде, шоколад чәчкә. Бетте шуның белән. Башка бер нәрсә көтмим. Игътибар көтәм беренче. Ана балалардан игътибар аңласыннар өчен. Балалар сәламәт булсын өчен. Шул гына. Үзебезнең телеграм каналыбызда да аноним сораштыру уздырырга булдык. Хатын-кызның 28% лалә чәчәк бәйләменә риза булса, 24% акчалата бүләккә шатланачак. Бу мөгаен сайлау иреген бәяләүче заманча хатын-кызларның гамәли һәм мөстәкыйльлеге турында сөйлидер. Фикерләр бүленсә дә, барсында бәйрәм кайфы берләштерә. Кемдер традицион бүләкләр турында сөйләнсә, кайберәүләргә игътибар да җитә. Башкалар гомумән шушы көннең тарихи әһәмиятен ассызыклый. Бәйрәм көне күңелле очрашулар, дулкынландыргыч котлаулар, күңелле сюрпризлар белән тулып торсын. Я поздравляю всех девушек Татарстана и Альметьевска в частности. Я сам с Елабуги приехал, дочка у нас сегодня в конкурсе участвует. Поздравляю всех девушек, вы самые лучшие, самые красивые у нас. С 8 марта вас! Бүгінгі шулар еді Милли Сәнгалиева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булышабыз. Исән сау булыгыз.